Ерак Астрахань шәһәренә алдагы котлау сәламен без алтындай матур бала Джабиева Малика Абубакар кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 5 яшьлек матур тантанасын каршылый. Ошбу беренче җитди юбилее белән ихластан аны әнисе Эльвира Илшадовна, энесе Малик, яңа куладкадан әбисе Миннегөл Сибгатовна, абысы Камран, апасы Эльнара, сеңлесе Медина, энесе Алим, Урта Терешка авылыннан бабасы Равил Бариевич, әбисе Лилия Рәисовна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сизмәдек тә балам, 5 елың үтеп китеп, беренче юбилеең җитте. Әле яңа гына әниең алып кайткан иде шикелле үзеңне. Ә хәзер инде син әниеңә бар эштә булышасың һәм энең белән күңелле уйный беләсең. Син әби-бабаларыңны куандырасың. Син бу дөньяны елмаюлар һәм моңлы көлү белән тутырасың. Туган көнең белән котлыйбыз, балакайыбыз. Сиңа үсәргә һәм үсәргә, искиткеч шатлыклы һәм һәр көнне кызыклы итеп үткәрергә телибез. Сине фәрештәләр үзләре сакласын һәм бер кайчан да авыруга юлыктырмасыннар иде. Әниеңә, якыннарыңа сабырлык һәм зирәклек. Сезнең өегезгә иминлек телибез. Безгә кунакка яшрак кайтыгыз. Кечкенә генә, матур һәм шул ук вакытта иң зур бәхетебез, балакайыбыз, кызыбыз Малика. Туган көнең котлы булсын, кояш сипсен һәр чак җылысын. Синең 5 яшендә без могҗизаларның көн саен булуын телибез. Синең балакайыбыз һәр казанышларыңа сөенеп яшиек. Бер кайчан да авырама һәм шулай безгә матур яшәр өчен көч һәм дәрт өстәп торбалабыз. Сиңа әле 5 кенә яшь, киләчәк тормышыңның бу кечкенә генә бер өлеше. Әмма бу вакыт эчендә күп нәрсә үзгәрде. Беренче тешләрең, сүзләр, адымнар, бу гади әйберләрдә күпме бәхет күрдек. Безнең кечкенә могҗизабыз, Маликабыз. Без тормышыбызны синнән башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Оныгыбызга 5 яшь тулды бүген иртәдән. Алдык иң матур бүләкләр кибетләрдән киштәдән. Сыкланабыз балабызга, күзләр генә тимәсен. Бер кайчан синең яныңа хәвеф-хәтәр килмәсен. Үсеп җит шатлыгыбызга, без сине нык сөябез. Ышан, әгәр кирәк булса җаныбызны бирәбез. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләрең мулаксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Кояш кебек тормышыңа ак бәхетләр килсен күренеп. Куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Чәчәк бәйләмнәре бүләк итсәк, чәчәк бәйләмнәре корыр ул. Йөрәк җылыбызны бүләк итсәк, мәңге сүнмәс җылы торыр ул. Малика, бар теләкләр чынга ашсын. Якыннарыңның музыкаль бүләгендә кабул ит. Бәхетле бул, балакай. Яшәү тәме балаларда икән бит. Бәхет шатлыгыбыз булып, балам тизрәк үсеп җит. Җан җылыңны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылыңны she
яшеп яныңда гына йөрсен. Сау сәламәт булып син Ходаем гомер бирсен. Жан җылыңны тоеп яшим, сизем йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан Ходай биргән җимешен.